Менә элек бит әле мин, менә мин үскәндә безнең авыл урамы шулай бит, чыр-чу килеп тора иде. Җиде бала, сигез бала, биш. Минем укытучылар гаиләсе булгач, кечкенә бала, барыбер өч бала инде хәзер уже мин саналам. Ә бернинди ни юк иде бит анда, льгота да юк, ни дә юк. Ә безгә кадәр гомумән хәерчелек бала тапкан. Чөнки, чөнки дини ни дә булган. Бала табу, һәр бала үз ризыгы белән килә дигән әйбер ул дөрес чыннан да. Үз ризыгы белән. Чөнки Аллаһы Тәгалә аны бит инде дөньяга хасил итә икән, аңа ул үзенең ни тәкъдирен, үзенең ризыгын бирә. Шуңа күрә менә ул парадокс. Менә, мәсәлән, Скандинавия илләре. Менә Финляндиядә мин булдым, Швециядә. Бала таба, аңа нәрсәләр генә биреп бетермиләр. Бөтен ни, балага нәрсә кирәк, кием, нәрсә анда теге, бөтен биләүләр, ниләр, ни. Бу дәүләт, дәүләт тарафыннан. Дәүләт тарафыннан бирелә. Акча. Бер тапкыр һәм юк, әле мин сөйләм, мин сөйләм. Скандинавияләр. Ләкин ни юк, арту юк. Кызыктырып булмый. Эмиратада бик күп суммада бала туу белән. Юк, ансы сүз дә юк. Сәгуд Гарәбстанында ансы аңа хәзер яхшырак беләбез. Ләкин, ну анда бүтәнчә, аларның ислам дине анда көчле. Ансы Анда икесе бергә туры килде. Ярдәм итү дә, шул иман нәрсәләре. Мин менә христиан илләрен әйтәм, чөнки безгә, без бит инде алдан әйткәнемчә, мөселман илендә яшәмибез, кызганычка күрә. Шуңа күрә менә ул проблеманы ничегрәк син күрәсең? Аны чишеп буламы ул, юкмы? Менә мине сез әйтәсез, мин бер нәрсә түләмичә генә, Элекке заманнарда. льготлар булмыйча элекке заманда. Беренчедән, элекке заманда барыбер дин Әлбәттә, мин Сталин чорындамы абортларны тыеп торган, мин әйтмим анда ничәдер ел, абортны тыеп торган заманнарда булган. Барыбер дин тәрбиясе Хрущев вакытыннан икән ул. Дини тәрбиядәге халык әле безнең яшәештә иде ул вакытта. Менә һәр кеше төп йортта үзенең кайнанасы, кайнатасы белән яшәү. Аннан соң менә кайната, кайнананың ниләре, йогынтысы бик зур булган бит инде ул. Алар шулкадәр гаеп, менә мин үзебезнең әбекәйдән генә әйтәм, аларда бит инде гаеп саналган ул, аборт ясату, баланы үтерү, кеше үтерү белән тиң булган инде. Шул хәтле башларына шул хәтле кергән инде аларның. Ни, һәм инде электән бит инде ул мескенкәем әни баласын таба, өч көннән эшкә чыгып китә. Өйдә бит инде олы кеше кала, әби-бабай. Менә без бөтенебез дә әби-бабайлар чыр-чу килеп үскәннәр бит инде әбиләр белән. Әби тәрбиясе, бөтен өйдә әби тәрбиясе. Бала әни таба, чыгып китә. Әйе, чыгып китә. Аннан Шунда соң урак, урак урганда да төшеп калган инде бала. Әйе, урак урганда. Әйтәләр бит инде, 11 булган, шуның бишесе үскән. Табигый сайланыш булган бит инде, яшерен батырын түгел, табигый сайланыш. Әбигә дә сорадым, Рамилем, ә әти кайчан туган соң ул, төгәл язылмаган дигән иде. Урак урганда Урак туган. урганда, урак урганда, мал суйганда, ул теге, әйе, әйе, казып торганда, ни белән чапалап кына бит инде. Зөлфәт, шагыйрь Зөлфәт бар бит, Әйе. Фирая апа инде хатыны. Роддомнан шылтырата икән. Зөлфият, нәрсә хәлләрең? Ашадыңмы анда? Теге дигән, кайчан торасың? Ну, яңа таптым әле, дип әйтә. Яңа тапкан да шылтырата иренең хәлен белеп. Ну, инде асаның организмнан. Аны организмнан да барып яшьләрне дә хәзер өйдерә кирәк. Менә яшьләр белән очрашканда нигә менә ниләр әбекәйләр тапкан да шулай киткән бит әле дигән яшь егетләр дә бар. Барыбер бергә өйрәтергә кирәк. Менә без әйтәбез бит инде. Хатын-кызлар, бәби тапкан хатын-кыз баланың кырыгына хәтле ике кабер авызы ачык торыр, ди. Берсе аның бала өчен яңа туган бала, икенчесе бәби тапкан хатын өчен, ди. Никадәр хатын-кызның авыруы, ул бит яңадан кеше хронический авыруга әйләнеп китәргә мөмкин. Менә моны саклый белергә, безнең яшьләребезгә баштан ук өйрәтергә кирәк. Ә безнең элек шулай булган әле, әти шулай дип әйткән, әни шулай дип әйткәне түгел. Хатын-кыз белән ничек обращение булырга тиеш, балага ничек якын килергә тиеш, бәби тугач әти белән әни ничегрәк якын килеп баланы бергә тәрбияләргә тиеш. Ул әйтмим мин, ир кеше чүпрәк юып ятып, ашарга пешереп ятудан әйтмим. Гомумән, менә юындырганда әзрәк ярдәм итү, менә 30 процент баланың характеры формалаша, менә кеше белән аралашу сәләте бәләкәйдән үк салына, әти белән әни баланы тигез менә тәрбия кылганда. Ул бит фәнни яктан хәзер нигезлиләр шуны. Әти кешенең бәби нигә карауга ярдәме. Аның белән сөйләшеп утырамы ул, аның белән китап укыймы ул. Безнең бит инде күбрәк әти кайта, Диванда газета укып утырырга мөмкин. Хәзер яшьләр акыллы, шулай да менә мин хәзерге яшьләр турында әйтәм. Алар уртага алалар, җитәклиләр, чыгып китәләр. Юри генә мин төшереп йөргән бар паркларда. Әти белән әни ничек итеп коляскаларын тартып йөриләр бергә, ничек итеп утыралар Әйе, бергә. менә ул безнең буынга эләкмәде. Менә син әйткән, без бит инде иң совет вакытының теге ни, менә чыкылдап торган вакытында тудык. Ни, әнә теге дини ниләргә күчермәделәр, алар күчерә алмадылармы, инде белмим мин анысын. Ни, исемә төште, тоже шулай ук анекдот. Миндә Газинур Моратның малае туды. Мин моны Чыңгыз дип исем тәкъдим иттем, алар куштылар инде. Шуннан бер заман, әле ул яңа гына туган, кичә туган идеме соң инде. Газинур дип болай. Энекәш, энекәш ди. Митемчә энекәш. Улым дип әйтергә психологически ди. Әзер түгел ул. Әзер түгел ул. Чөнки без өйрәтелмәгән. Ата булып өйрәтелмәгән, ана булып өйрәтелмәгән. Совет чоры балалары. Шулай, шулай, менә аны өйрәтү кирәк, тәрбияләү кирәк. Менә шуңа күрә бездән бик күп әйберләр кирәк яшьләрне өйрәтергә. Хәзер сүзне бирәбез безнең мәгариф системасыннан Рәйхана ханымга. Бу сезнең хатны алгач, карадык та инде бу налогта бездетность дигән безнең шәһәр мәгариф идарәсенең полномочияләренә туры килми инде бу дип уйлап алдык. Мин монда инде шәхсән үз фикеремне тема киң киң. Әйе, шәхсән үз фикеремне әйтермен. Мин мәгариф идарәсе белгече буларак түгел, гомумән мин әни кеше буларак, менә монда Кадрия ханым әйтеп китте, мин нәкъ шуларны әйтермен дип килгән идем, сез алдан өлгердегез менә. Мин менә моңа кертергә йөрәгем белән мин үзем каршы, мәсәлән, моңа. Чөнки ничек, менә мин яшь гаиләләрне беләм. Алар бик телиләр бала булдырырга. ИКОга йөриләр, 300 мең, 200 мең, ничә йөз мең акчалары китә, була алмый. Әгәр без хәзер дәүләт тарафыннан шушындый барысына да бернинди дифференциаль ягын килмичә, бөтенесенә фәлән яшьтән дип кертелә икән бу, бу бу гаиләне кыйнау була яңадан. Бу балалар бала табырга тели, бала булдырырга тели, шуның артыннан сәламәтлеген. Ну, анда бер сүз бар, справка. Әйе, бар инде ул. Ну, справка. Ну, справка коррупциягә дигән. Китерергә мөмкин инде. Ул мөмкин түгел, китерәчәк кем Безнең илдә үзең беләсең. Ул, әйе, ул барыбер дөреслеккә туры китерми, ул демографик хәлне яхшыртырга китерми бу. Яннары яшьләр, сез дә әйтеп киттегез инде, уларны кабатлап тормыйм. Чыннан да дөрес әйтәсез, шулай бит. Мәсәлән, кыйнау була инде ул. Һәр көн, ай саен исләренә төшереп кыйнап тору ниндидер дәрәҗәдә әхлак ягыннан караганда, мораль яктан караганда без гуманлы илдән тайпылган булып чыгабыз инде, шулай бит? Аннан соң тагын икенче бер яктан әйткәндә, демографик якны яхшырту мәсьәләләрен чыннан да икенче яктан да карап яхшыртырга кирәктер. Менә социаль хәлне сез инде булмаган дип әйтәсез. Ә хәзерге чор белән чагыштырганда, хәзерге яшьләрнең яшәеше, җәмгыятьнең яшәеше социаль яклауга мохтаҗ һәм ул дәүләт күләмендә кирәк дип уйлыйм. Ул аның менә бу демографик хәлне яхшыртырга барыбер 50 процент булмаса да, 35-45 процент файдасы Юк, ул сүз мин каршы түгел. Мин парадоксаль шундый ни бар. Андый парадоксаль күренеш бар, но бүгенге җәмгыятьтә ул шулай. Ул яклау кирәк. Чөнки, мәсәлән, без күпмедер дәрәҗәдә ул балаларның туу санын күтәрә алыр идек, әгәр чыннан да яшь ярымнан соң пособиеләрне туктатмасак. Мәсәлән, ул бөтен Россия буенча шулай бит инде, мәсәлән, өч яшькә кадәр чират күп, балаларны урнаштыра алмыйлар балалар бакчаларына. Ә яшь ярымда туктый, бу гаилә керемсез кала. Әгәр ул керем тукталмыйча барса, чыннан да курыкмыйча бала табырлар иде. Без әле өч яшькә кадәр керем алып тора алабыз, яши алабыз, балаларга алып кайтырга була. Һәм яшәү аннан соң, мәсәлән, элек фатирларга чират торып алып калалар иде. Хәзер ипотекасыз яки акча җыймыйча алар фатир ала алмыйлар. Мин хәзер, мәсәлән, 50 процент өйләнешкән кешеләр аерылыша име, статистика буенча. Хәзер уйлап карыйм, ни өчен? Чөнки аларның бергә торыр урыннары юк. Кайсы бер почмакта яши, икенчесе бер почмакта яши, алар өйләнешкән, торырга урыннары юк. Яшьләрне торак белән тәэмин ителеш ничектер карарга кирәк яңадан. Мәсәлән, ничектер алар, бу законнар бар, ләкин аларның үтәлеше һәм аның кертелеше дип әйтим инде, кертелешенә ниндидер үзгәрешләр кертергә кирәк. Мәсәлән, Ну, анда аерылышуның аның төрле сәбәпләре Төрле сәбәпләр дә бар мөмкин. Бер ягыннан әйтәм әле, бу социаль яклау, социаль яктан, мәсәлән, Бөтенесе шул керемгә кереп тоташкан да күбрәк сәбәп дип уйлыйм мин. Мәсәлән, тәрбия якларын, әхлак якларын Юк, юк, алмыйча. юк. Бик бай кешеләрнең балалары аерылыша. Анысы алар күпмедер дәрәҗәдә азрак, поголовно алганда, менә мәсәлән, тулаем алганда, менә бу як күпмедер процент белән югарырак, өстенрәк торадыр дип уйлыйм инде. Бәлки алай да түгел, аның төп сәбәпләре күп инде, бер ягын гына, бер мәсьәләсен генә, бер ягын гына карап әйтәм мин аны. Аннан соң, мәсәлән, тагын фикер китте әзгенә. Яшьләрнең торак мәсьәләсе. Мәсәлән, 35 яшьтән яшь гаиләләргә торак белән тәэмин итү программасына яшьләр керми. Өйләнешкән яшьләр хәзер яшьләрнең, егетләрнең күбесе 30-дан соң өйләнә инде. Болар кермичә калалар менә бу программага. Бәлки яшь гаиләләргә торак программасын 40 яшькә кадәр озынайтырга кирәктер, мәсәлән, ул яклар бар инде. Менә шундый бу болары бәлки вак мәсьәләләрдер дә инде, но барыбер ул факт булып тора Вак инде. мәсьәлә юк монда. Әйе, монда барыбер менә ул якны да уйларга кирәк. Ул программаларга да күпмедер дәрәҗәдә дәүләт күләмендә үзгәреш кертергә кирәк дип уйлыйм. Элек ул 35-кә кадәр яшь саналган, хәзер яшь чоры күпмедер дәрәҗәдә өскә таба менә, мәсәлән, 30, Бездә 35. 50 яшьлек шигырь язып яшь алыр иде. Әйе, яшь алыр. 55 яшьтә яшьрәк күренәләр әле, шулаймы? Менә бу яшьләрнең Юк, яшь нормаль гаиләләргә түгел инде. тәэмин ителешне бәлки менә үзгәртү, бу да демографик хәлне яхшыртуга күпмедер дәрәҗәдә этәргеч булыр иде дип уйлыйм инде мин. Инфантильлек беренчедән. Әйе. Ул инде нормаль җәмгыятьтә, тарихта 20 яшендә кеше инде шәхес булып формалашкан булырга тиеш. 18-дә, әйе, 18-дә, 18-дә, 18, 20-дә. 20-дә, әйе. Ну хәзер нишлисең? Аның тагын аерылуның тагын бер ни бар дип уйлыйм мин. Менә элек бит инде